Ассаламу алейкум. Шундый бер озын һорау язгандар. Мин күптән намаздамын, дини гыйлемемде арттырырга тырышам, дәресләр алам, гыйбадәтләрне хәлдән килгәнчә үтәйм. Яңарак миңа шундый тәкъдим килде тей. Дагыстанга барып, ниндидер мөршидкә күренәң дә, ул мөршид һиңа билдәле өйгәш биреп кайтара. Ана шул өйгәштәрдә эшләгәндән һуң бер елдан тагын бараң шул кешегә. Ул кеше һинең йөрәгеңә карай. Әгәр һиндә үзгәреш булһа, алга китеш бар икән, яхшы булмаһа, ул һиңа тагы ниндидер күнегүләр өйгәштер бирә инде. Шуга нисек карарга тейдер? Ул кеше үзен Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям токымынан дип әйтә икән. Кардәшләр, кыскасы гына әйткәндә, бындый тәкъдимдәр, ошондый кешеләр, мөршиттәр тагын күп буласак. Һез тагы күп ишетерһегез улар турында. Ләкин мына бер генә һорау, һез үзегез был һорауга җавапты беләһегез. Кешенең күңелендә, йөрәгендә нимә ятканын кем белә? Фәрештәләр, ендәр, кешеләр белә аламы? Әлбиттә юк. Был Алла Тәгаләнең эше. Кешенең йөрәгендә нимә яткан кемдер белә алһа, субханалла, ул тимәк ул Пәйгамбәрдән дә тимәк нимәнелер яхшырак аңлай, шулаймы ни? Бындый кешеләрнең үзләренә, хатта улар үзләрен Пәйгамбәрнең токымынан дип әйтһәләр дә, әйбәт, шунда ук ышанып бармагыз. Был дөньяда үзен мин Пәйгамбәрнең токымынан саллаллаһу алейһи ва саллям дип әйткән кешеләр күп, һәм улар еш кына шәригатькә каршы нимәләр эшләй. Уларның ысынлап та шул токымдан микән, юк микән, кем тикшерә ала? Кыйын. Күп вакыт үткән. Моны тикшерүе бик кыйын. Икенчедән, хатта ысынлап та улар Пәйгамбәребезгә теге яки бер яктан нисектер туган килеп сыкха ибет. Ул ябай кеше түгелме ни? Әлбиттә ябай кеше. Ябай кеше яңлыша аламы? Ала. Пәйгамбәребезнең янында нисәмә ел йөргән, хатта теге туганлыгы булган сахабалар да кайһы вакыт теге я был фәтвәлә яңлышкандар бит инде. Был билдәле, мисалдар китерергә булыр ине. Шуга мына шундый шикле нәмәләрнең артыннан, кардәшләр, югермәгез. Әйткәндәй, был кеше мин һезгә ниндидер күңел гыйбадәтен өйрәтәм дип әйтә. Күңел гыйбадәте нимә ул? Мына без ошо төркемдә утырабыз. 100дән ашу һорауга җавап бирелде. Карагыз, күпме хөкемдар бар икән ислам динендә. Күпме намазлар, күпме зикрҙәр, уразага кагылышлы, хажга булһын монда, саудага күпме хөкемдәрне әгәр дөрес итеп үтәһәк, без бөек савап алабыз. Әйтәйек, шул иртәнге намазның 2 рәкәгать сөннәте. Кеше шуны кылһа, бөтен дөньянан һәм унда булган бөтен нәмәләрдән дә өстенрәк савап аласак диелгән. Ибет, кем бер көн төн эсендә 12 рәкәгать нәфил намаз кыла, теге рәтип сөннәттәр, шуга җәннәттә өй корыла диелгән бит инде бит. Һәм шуга охшаш күп хәдисләр тураһында бында әйтелде. Ана шуларда кеше нисектер онытыпмы, яки ханга хукмайрак дип әйтәйек микән, тагыла ниндидер яңы сәйер гыйбадәт түрі артыннан кайдалыр хатта Дагыстанга барырга әзер икән. Был, кардәшләр, бик кызык. Ул кеше, субханалла, ул мана йөрәктең эсендә нимә яткан белгән, ул бик кызык. Ул ниндәй гыйбадәт төренә өйрәтә ала икән ул? Машындай зикр әйтегез дип кайһы вакыт әйтәләр бит инде. Мана мин һезгә шундый зикр бирәм дип. Ниндидер зикрҙе әйтергә кешенең рөхсәте кәрәкме? Мана бүген генә алдык, мәсәлән, ла илаха иллаллаһ вахдаху ла шарика лаһ дигән зикр әйтелгән бит инде хәдистә. Шуны укыһагыз, шунса савап буласак дип бит. Буны укыр өчен һезгә нинди, мәсәлән, рөхсәт кәрәк? Кайдалыр меңәрләгән километр артына йөрүп, шул худдары һезгә әйтәсәктәр барыр, хәдис. Әгәр әлбиттә шул хәдистә әйтәләр. Кайһы вакыт хәдистәр түгел, ниндидер үзләре уйлап сыгарган зикрҙәр бирәләр бит инде. Шуга, кардәшләр, мана ислам диненең хөкемдәре, ул бөтә кеше өстендә бирелгән асык итеп. Кемнең теләге бар, ул китаптарҙы ала ла, асала укый.
Кем мәсәлән гарәпсә белмәй, был төркемдә бәлки күбеһе белмәйдер гарәпсә. Шул белгәндәрдән һорай. Менә тагы бер дә әйтәбез бит, кыйынлык булмаган ердә яңа кыйынлыктар уйлап сыгармагыз. Әле инде сәйер эштәр артыннан югермәгез. Бөтәһе лә аңлашылып тора. Һорау бирдегез, җавап алдыгыз. Кай вакыт җавапка бер генә минут китә. Үзегезнең вакытыгызны, аксагызны, нервларыгызны кайдалыр әрәм итмәссегез. Менә шулай кыскасы. Ассаламу алейкум.